Аулак үйне район советының аппарат җитәкчесе Ринат Гарипов ачты. Аулак үй көрәш проектының авторы Сәрия Закирова проектның максаты һәм бурычлары белән таныштырды. Проектның максаты халкыбызның йолаларын, халкыбызның гыйбадәтләрен яшь буынга тапшыру. Шул ук вакытта без татар әдәбияты классикларын укырга тиешбез, белергә тиешбез һәм шул ук вакытта кулга китап алып укучылар санын күбәйтергә тиешбез. Бәйгедә Мөслим орта мәктәбе һәм лицейда белем алучы, укуда, сәнгатьтә, спортта үзләрен күрсәткән көчле балалардан торган командалар катнашты. Аулагы көрәш дигән менә бу зиялылар бәйгесе безнең Мөслим районында беренче тапкыр оештырыла. Районыбызның укучыларыннан 2 команда һәм өлкәннәрдән 2 команда менә шушы ярышка әзерләнеп килделәр. Асылташлар дигән лицей командасын һәм Мөслим орта мәктәбенең без Тукай оныклары дигән икенче команданы алды. Чараның икенче яшь төркемендә мәдәният бүлегендә хезмәт куючы егет-кызларның яшьлек һәм ветераннарның остазлар командасы көч сынашты. Аулагы дигәч, яшь вакытлар искә төшеп китте. Без яшь вакытта бит инде аулагылар гөрләп бара иде. Шунда танышулар, шуннан танышулар буенча кавышулар, җырлар, биюләр, уеннар. Ләкин алар шул кадәр әдәп белән матур итеп үтәдер. Соңгы вакытларда дип әйтик инде менә бу аулагылар икенче төрлерәк форма алды. Безнең шырның аулагыларын кире кайтару максатыннан менә шушы чараны уйлап тапканнардыр югарыдагылар. Уен барышында командалар үзләре белән таныштырды. Йола күрсәтү, сүзләрдән шигырь төзү, кемнең миллионер буласы килә, йөзек салыш уеннарында үзләрен сынадылар. Укучылар арасында Мөслим орта мәктәбенең Тукай оныклары командасы җиңү яулады. Өлкәннәрдән остазлар командасы беренчелекне алды. Җиңүче командаларга истәлек бүләкләре һәм Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының дипломнары тапшырылды. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.